Білім күнінде Шаллыда ең зор мәктәп ашылды. Ул 1500 оқушыға есепленген. Оқу йорты рекордлы срокларда түзілді. Бірінші линейкада Дәулет Совет рәйісі Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Хәзер 1500 оқушы мында математика, физика, әдәбият һәм тел белемнәрен үзләштерә. Заманча спорт һәм актлар заллары, 2 бассейн, иркен ашхана бар, оқу сыйныфларында уңайлы шартлар тудырылган. Шаллыда бірінші мындай мәктәп түзілгәч, ул үрнәк булып торырга тиеш. Матур иттереп сакларга, матур иттереп җаен табып, педагоглар белән, укытучылар белән, укучылар белән һәм ата-аналар белән ниндидер үзенчәлек белән мөмкинлек табып, шулай иттереп бу мәктәптән яхшы гына үзебезнең республика дәүләтебез бик көтіп тұралар, шушындай білім алып, тәрбие алып, шыққан институтларға кіріп, оқырға тиіш балалар біздің. Тәбриклеймін.